MTV. Selam dostlar, selam. Sağınışlı, yalqınlı, qaynar selamlarını qabul etib alığız. Menen Bulat Beyramov'tan hem qabatdan hem yeniden Tatmus TV telekanalında Jeygi yollardan so'ng təmli kurash topshirig'i boshlanib ketadi. Munda fanfarlar kerak, alqishlar, qo'l shabular. Dostlar, endi ishonib qolam, bog'chalardagi barangilaringiz kubigizning jili bitgandir. Endi barangilar da kirib o'rnashgandir, bozg'a kabistalarda yotadir, hozir uyilib. Hem siz kütəsiz, нәрсә эшләргә буласың әлеге бәрәңгедән, чигендердән, кишердән һәм башкасынан дип. Нәрсә эшләргә була? Әлбәттә, пешерергә кирәк, дуслар. Ул ризыкларның барысында пешерергә кирәк. Тәмле көрәшне күзәтеп. Пешерер өчен әлбәттә сездән без рецептлар һәр вакыт агыша көтәчәкбез. Ул рецептларыбызны инде без һәр вакыт агышыда артистларыбызга, җырчыларыбызга тәкъдим итәчәкбез. Кем икән ул җәйге ялдан соң җиң сызганып, хәзер мин тамашачылар белән көрәшәм дип килүче, каршы алыгыз. Эстрадабызның популяр дуэтының Алсу Азат Фазлыевларның Алсуы бүген бездә. Алсу Фазлыева каршы алыгыз. Үзе генә килгән Азатны каядыр бәрәңге җыярга калдырып мыгайын. Шулаймы? Шулай. Азат бәрәңге җыя, бәрәңге казый, син бүген монда. Алсу, сәлам. Сәлам, Булат. Хуш киләсең. Рәхмәт. Бүләкләр белән килдем. Бүләкләр алып килгәнсең. Җәй айларында бик күп җыгансың бүләкләр. Булат, кая барсак та күчтән нәрсәсе йөрмибез. Үзебез белән һәр вакытта да күңелебезгә хуш килгән бүләкләрне алып киләбез. Багажник тулы безнең. Багажник тулы. Һәм инде сезгә үткән сезондагы тамашачыларның бүләк иткән, безгә чын күңелдән бүләк иткән бүләкләрен дә кайберләрен алып килдек әле. Мәйдәле күрсеннәр әле. Чөнки зәңгәр экраннардан да күрсеннәр әле. Ул бүләкләр бездә бик күп, без аларны бик кадерләп шкафларда саклыйбыз. Һәм инде уйладым да алып килдем. Шкаф тулды. Менә шушындый бик матур, күңел җылысы белән ясалган, ничек әйтергә икән инде, тугры дип әйтим икән инде шушындый бүләк сезгә. Рәхмәт. Бисмилlah. Гел менә яхшы күңелле кешеләрдән килсен сезнең студиягызга. Рәхмәт Алсу, рәхмәт. Бу инде Шамаилның үзенә күрә бер төре, шулай бит? Шамаил дип атасың да була. Шулай дип атасак та була. Мин Шамаил. Рәхмәт. Шулай инде менә мондай җиләк формасында прихватка дип әйтәбез инде, тоткычлар сезгә кирәк. Мен бияле дип торам баштан. Әйбәт булыр дип булса. Рәхмәт, мондай бер шулай безгә бит кирәк. Сезгә шәйләр, тәмле шәйләр шерсез. Һәм инде җиләк-җимеш суыннан ясалган мармелад. Җиләк-җимеш суыннан. Натураль, шикәрсез, ләкин ул бик татлы. Булар белән безнең тапшыру төгәлләнгәч чәй эчәрбез. Алсу бүләкләрең өчен бик зур рәхмәт. Әйдә инде бергәләшеп Татmus TV телеканалында яңа сезонны ачып җибәрик. Алсу, безнең яңа сезон дип әйттек тә инде 1 ел дәвамында әлеге тапшыруның шартлары, кагыйдәләре бераздан үзгәрде. Хәзер телевизион тамашачылар рецепт юллый. Мин сиңа хәзер ул рецептны күрсәтәчәкмен. Син аны тышкы яфетен күрәчәксең. Һәм инде үзең бераз гына белергә, аңларга тиеш нәрсәдән ничек әзерләнгәнен, һәм сиңа тапшыру ахырына нәкъ шулай иттереп әлеге ризыкны пешерергә әзерләргә кирәк булачак. Әгәр дә тапшыру ахырында фотларын чагыштырып карыйбыз да, синең ризыгың нәкъ шулай килеп чыкса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге таба синеке. Әгәр дә юк икән, бу табаны без шул рецептны юллаучыга почта беләнме, башка берәр хезмәт беләнме, яисә үзебез тәпи-тәпи атлап өенә килеп, ишеген шакып тапшырачакбыз. Сөйләштеңме? Аңлашылды. Шуңа күрә, игътибар экранга кем икән ул сиңа каршы көрәшүче безнең тамашачыбыз. Гарипова Ләйсән Фәүкат кызы. Мәскәү шәһәрендә яши. Повар-кондитер булырга хыялланган. Бүгенге көндә бер улы бар. Тәмле итеп ашарга пешерергә ул әнисе һәм дәү әнисеннән өйрәнгән. Таныштык Ләйсән белән. Ләйсән Мәскәүдән. Әле безнең тапшырыбызда беренче тапкыр Мәскәүләр катнаша, беләсеңме син? Мәскәүдә дә Кукмара табасы кирәк. Так, менә мин сиңа күрсәтәм. Аның әзерләгән риза менә ул фотога төшереп җибәргән. Алсу. Нәрсә дип уйлыйсың син моны? Бу кичкенә бәлешләр. Кичкенә бәлешләр. Мин моны өлеш дип тә атар идем. Өлеш, бәлешнең бер кисәге бит инде өлеш була. Өлеш була. Өлеш була. Менә, Алсу.
Бәлешнең мини бәлеш өлеш дигәнме? Сездә өлеш пешерәләрме? Пешергәннәр. Балташ районында. Шулай ук бу үзенә күрә лесемон язып бергән вак бәлеш ди. Менә әйт әле. Арша, Балташ якларында вак бәлеш нисәдән пешерелә? Безнең якларда вак бәлеш дөге һәм фарштан. Һәм аның формасы мондый булмыймы? Юк, аның Формасы башка була. Икенче төрле. Әйе, башка төрле форма. Әйе, биегрәк. Мин инде моның эчендә нәрсә икәнен беләм. Ит һәм бәрәңге. Ягъни чынлап та мини вак бәлеш булачак бу. Аңлашылдымы? Гадәти бәлеш пешергәне бардыр бит инде алсы. Бар. Соң тапкыр качан пешердең әйт әле? Кулыңны йөрәгеңә салып. Күптән түгел. Күптән түгел бер 3 кенә ел узды әле. Алганнарын гел тамашачылар ашата, яисә. Әйе, дөрес. Әни инде. Идә сирәк булу сәбәпле идә бәлешләрне мин сирәк пешерәм. Булса да без аны сатып алабыз бер кибеттән. Юк, сатып алмыйбыз. Бәлеш сатып алмыйбыз. Пешергәнем. Пешереп китереп бирәләр. Яхшы, күп сөйләшеп булыр иде монда. Алсу. Мин сиңа уңышлар телим. Мәскәү ләйсән. Мин сезгә шулай уңышлар телим. Рәхәтләнеп күзәтегез хәзер. Алсуның ничек әзерләгәнен. Әйдә. Бөтен нәрсәне хәзер истәргә җыеп салабыз да син рәхәтләндереп бәлеш пешерә башлыйсың. Киттек. Яңа достар, мин Алсуга 1 2 3 старт дип әйтергә өлгермәдем ул инде. Итне тапты да тиз генә кисә дә башлады. Турда башка чөнки вакытыбыз шикле, аңлашыла. Инде кара әле, сиңа кирәге чыгар микән, юк микән бүген духовкада пешерергә туры килердер дип уйлыйм. Өлешләрне шулай бит. Шулай да андый-мондый нәрсәдер кыздырып аласың булса, сиңа ярдәм итәчәк безнең тапшырыгыбыздан генераль спонсор булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп яңа менә шундый мәрмәр өслекле, бу беләсезме, шундый таштан дип әзерләнгән таба. Кукмара Сәүдә маркасы ул бит вакыт белән сыналган саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылыгы өчен, әгәр дә сез кайдыр еракта торасыз икән, интернет кибет ашада бу табаларны, кәчтүрләрне, казаннарны ала аласыз. Инде ала аласыз шулай ук фирменный кибетләрендә, Кукмарада. Кибетләрем шулай ук Казанда 3 кибетләре бар. Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгенең 1-нче катында. Шулай ук Павликин урамы 114 адресы буенча урнашкан кибеттә һәм инде кварталда Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибетләргә барасыз да менә шундый табалар, казаннар, кәчтүрләр, печенье пешерер өчен, кекс пешерер өчен, гомумән бөтен нәрсә пешерер өчен төрле товарларны сатып алырга була, сатып ала аласыз, достар. Рәхмәт спонсорга. Булат, син мактама, бу табалар белән инде бик күп кешеләр куллана. Безнең өйдә дә гел Кукмара табалары. Шулаймы? Ул гына түгел әле, хәзер әйтәм, казаннары. Казаннар учаклы шундый казаннар. Әйе, зур казаныбыз бар. Безнең Азат бит инде пловлар пешерергә ярата, ухалар пешерергә ярата. Сез аны ниләргә җиптәсезме ул менә казаннарны гастрольләргә? Юк, гастрольгә. Урынкы бала. Гастрольгә икән юк. Аның кичкенәсен йөртергә була, беләсезме? Менә кичкенәсен йөртәсең, менә була бит гастрольләрдә бер атна сезнең концертыны. Әйе. Бер көне буш. Аның өчен кайтып тормыйсыз бит инде. Шул көнне Азат чыга да, багажниктан ала. Юк, анамда кичнәр бар, аның аяклары бит салдырыла. Шулаймы? Тоту торасың, у менә хәт урын ала инде. Менә моның хәтле урын ала. Шул кичкенәсен аласың да инде. Казанын куясың. Ишендә теге буржуйкасы бар ана шул учак дип әйтәләр. Шунда утын нитеп, шон плов пешерә дә куя һәм ул көнне сез рәхәтләнеп тора башлыйсыз. Бу көнне без ялтабыз. Әйе. Ярар, Азаттан әйләнеп кайтыйк инде сентябрь айы. 1-нче атнасы узып китте диярлек. 1-нче сентябрь сирәскә балалар мәктәпкә киттеләрме? Әллә юк. Әни әти без бераз гына братна булса да ял итеп әле дип өйдә калдылармы? Юк. Балалар олысыгына бит әле мәктәпкә 4-нче класска киттек. Кичесе иде. Икесе мәктәптә укыйды. Юк, кичесе әле киләсе елга гына укырга керә. Әле бер елы бармы ни? Ял итеп рәхәтләнеп. Балаларны укыту инде җиңел әйбер түгел, ләкин без тырышачакбыз. Безнең Аяз инде ул әзрәк кенә русча әйткәндә самостоятельнерәк бала. Үзе эшли ул бөтенесендә. Бөтенесен үзе эшли, үзе карый, ул яктан үзе иртән тора, карына. Йокламый. Чәчләре матур дип ясап куя. Әлбәттә, ул бит биюгә йөри. Йөрибез әле балны биюләргә. Йөри. Балда җитте дип әйтмәдеме? Ну, әзрәк хәзер яше үзгәрә башлагач инде
сиңелерсеге бию дип әйтеп кырыйда кытыртучылар барга килде. Башка жигитлер, Башкалар бит йөрмәгән, йөрмим инде дип тә карый. Биюче булсын өчен йөртмәбез бит без аны дисциплина өчен йөртәбез. Бәлкем футбол, карате, дисциплина. Ул футбол инде безнең бик каты футболга йөрисе килә, менә җәй буе ул да Сым, баланы. Нигертегез шулай ук футболист ясар өчен түгел, шулай әйтергә җыенабыз инде. Спорт булсын өчен, бераздан хәрәкәт булсын өчен. Менә каршы килеп булмас, инде үскәч әйтер, әни син безне йөрттең биюгә, футболга теләгәнек дип, футболна да йөрибез инде. Менә аннан карар өлгерәме, өлгермиме. Икесенә дә менә әле. Бию яганы бию урына. Ничә еллар буе шөгыльләнгән. Юк. Биюдә кирәк. Әлбәттә. Татарча ярар, сорау. Менә хәзер бит бик актуаль безнең өчен. Татар теле, татар гырыф-гадәтләре дип татар халкының инде шулай бит. Бальный бию, ул бит татарныкы түгел, дип әйтүчеләр юкмы? Татарча бию беләме балагыз? Татарча бии белә, татарча матур дип сөйләшә, бик матур сөйләшә, класста иң яхшы матур сөйләшүче Аязны әйтәләр инде. Менә чөнки гаиләдә без татарча сөйләшәбез, аннан соң татарса дигән ада йөргән. Менә кичесе рус балалар бакчасына йөргәч, русчарак сөйләшә. Абыйсы бераз кулагын бармаймы? Ләләне каш. Өйдә без инде аңламаган кебек кыланабыз, ләкин менә татар балалары очрашкач, русча сөйләшәләр шаккатмалы. Шулай да абыйсына бирем бирергә кирәк. Татарча Энеңне ирәт әле син. Татар теленә дип. Яхшы, җәйләрен чигрәк үзде балаларыгызның. Җәйләре авылда. Сез дә җәйдә гел идә утырмадыгыз бит инде, барыбер. Хәзер йөрдегез. Гадәттә артистлар инде җәйкәне ял итәләр. Бердә ял булды дип әйтә алмыйм. Планнарны елдагыча авылда үткәрбез дип корган идек. Булмады шул. Бик булып булмады. Эш булганда инде дигәндә чакыралар, монда чакыралар, барасы килә. Эш булганда шисе килә. Пенсиядә ялтырбыз. Менә бик актуаль сүз артистлар өчен. Дөресрәге бик популяр җавап пенсиядә ялтырбыз. Пенсия кадәр әле ерак. Шулай бит җәй айларында шулай да эшләр булды. Гадәттә бөтен җырчылар, артистлар тырышалар инде. Күбрәк клиплар төшереп куярга. Клиплар төшерә алдыгызмы, өлгердегезме? Яисә ул эш калдымы сентябрь аена? Җәйдә булмады бит әле матур. Беренчедә исәпсез. Җәйдә булмады бит әле. Сез җәйне кадәр күреп кайткансыз түгелме соң? Безне Бакуга җибәрделәр. Бер төркем тамашачылар белән бардык. Ләкин әле без клипны төшерәбез генә. Шулай көзгә планлаштырдык. Чөнки күңелдә әзрәк кенә уйлар бар. Кайсы җырга төшерергә микән дип. Җырлар, яңа җырлар күп язылды. Кайсы җырга тотынырга белмибез. Бөтенесе дә матур кебек. Бөтенесе дә бик авыр ул. Хәзерге вакытта менә төгәлләп киләбез инде. Бу кешегә җибәреп карыйбыз, бу кешегә концертларда җырлап карыйбыз, халыкның реакциясын карыйбыз. Тикшерәсез. Тикшереп карыйсыз. Шулай иттереп инде без тикшереп карыйбыз да, халык кайсы җырга күбрәк кул чаба, шул җырга клип төшерәчәкбез. Бик яхшы ул. Менә. Бөтен җырчы артистларга алсу асасыдан лайфхак. Әйдә бәрәңгә дә күчегез, һаман монда нигенә туры булмас, ит белән генә. Ит әйбәт яхшы әлбәттә, ләкин итне бәрәңге белән ашасаң, тагы да күңеллерәк була. Шулай бит? Достар, безнең инде монда эш бара. Беренчедән ит туралды, бәрәңге туралды, суган туралды. Хәзер камыр басасы гына калды. Миңа калса бу үзенә күрә эш пишмак пешерә бит инде. Эш пишмак өчен нәкъ менә шул ингредиентлар дөрес бит? Нәкъ шулай. Хәтта тузлысы бурычысы калды да. Безнең эш пишмак урына мондай тугәрәк булачак. Ничек кабул итәрбез инде, аны белмим. Белмим. Син аларны хәзер бутап, аларны куш, тузлап, бурычлап, суган да сал һәм камырга кирешергә кирәк. 1 сентябрьдә без балаларны әзерләү, әлбәттә инде мәктәпкә әзерләү иң зур проблема Абу Сахарында ата-аналар өчен. Киемнәрне кадәр тиктерәсезме? Бөтен класс белән хәзер шундый бар бит әле дресс-код. Яисә инде просто бер кибеткә чыгасыз да сатып аласызмы? Безгә инде киңәш иттеләр, шунда монда алырга, шушындыйрак төс булсын дип, шул мәктәпнең бар аерым төсләре бит. Мәсәлән, буларга тиеш кую зәңгәртистә. Бабочка яисә галстук. Галстук кигертәләрме? Кигертәләр инде, бик
Яратмайды кирияны кие инде. Анның қарауы үскәч бит жеңіл рәхәт булачак. Шулай дип әйтәсеңме? Үйленгәч. Үйленгәч? Әйе. Нәрсәгә син үйленгәч? Син гомер буе байда галстук булып торган. Камат сизелмәячәк, бик аның хәтле авыр булып тоелмаячак. Син яшәгән дисезләр. Өйрәтәм яшьләрне. Яшьтән үк. Димәк, киемне сатып кына алдыгыз. Сатып кына алдык, әйе. Быел инде шалбар гына алдык. Чөнки әле беренче классқа алганында киеп туздырмады. Юк. Булар булай, конечно. Юк, быел инде алмадык өске ягын, аскы ягын гына алдык, чөнки бик каты шалбар туза икесе. Шалбар туза инде. Әле Баштан туздырып җирәсе дип юкка гына әйтмиләр. Әйе, футбол уйныйлар бит, тезләре тишле бите. Шакыра инде. Бирегез инде шу балакайны футболга. Ничә кием алыштырмыйча, шуның белән генә уйныйлармы ни? Уйныйлар ахырсы инде аппак тезләре. Ага. Алыштырып тормый инде бала. Шуна кайткан хоттан гына уйнап ала ахырсы. Каядыр шулайрак. Әйе. Кия байткач эшләре бар, өйдә мөстәкыйль тормыш, шигәт ягъни мәсрурда. Бала шулай. Шулай үсә мөстәкыйль. Ярар. Булай мәктәпкә баланы әзерләү күп китәме? Ватанларын чагыштырып карайчаклар. Без ничә сумга җитә икән балаларын? Без алай кыйммәтле формалар алмадык инде, шалбарлар алмадык. Бары туза бит ну. Әйе, бары. Син бренд алдыңмы, бренд алмадыңмы ни? Иң мөһим материалы ныклы булса, Әйе, мөһиме күлмәге матур булсын, алыштырга булсын. Һәм матур. жуылганда таплары калмасын. Әйе, шушы гына. Андай кыйммәтле киемнәр алмадык. Әлбәттә, ул туйга дигән кием түгел. Böyle öyrəngəndə alırmız oğlum yəmə deyib. Qiymətlisisin. Ya. İşlik əzir. Әзер. Asıl qalsın, elə biz qamır basa başlayıq alışın bilə. Әйдә. Çünki vaqt degan нәрсә var. Şulay bit. Qamırını sənə basabız. Sen көріп тұрам мұнda. Qalsın. Ansa qalsın. Камырны басабыз, майны эритәбез. Так. Бunda кефир. Майны мұнда эретәбездер бит. Әйе, кушып куйсаң яхшы булыр я. Май салабыз, кефир салабыз инде. Менә булай ясаганда юк әле, хәзер карыйбыз инде, килеп чыга. Ну, менә безгә шундый ингредиентлар белән биргәннәр. Син гәрәтән чик нәрсәдән ясыйсың камыр? Нинди ингредиент кулланып? Сөт салам. Сөт салам, май салам, туз салам да, он салам да. Булды. Булды. Я, алсу менә синең. Савыт. Yo, bu may işin kişkine gene. Неге беткәне? Mara кәштүрле, каранди мини кәштүр. Монда иртән боткалар пешерелгән менә дигән кәштүрле җәмәгать кабатлап инде искәртәм, кемдер оныткан. Һәр күк мара савытында таба буламы, кәштүр буламы, казан буламы, шундый күк мара дигән язу булырга тиеш. Фирменный логотип, әгәр дә ул логотип юк икән, димәк сездә күк мара табасы түгел. Подделка. Ул тизер. Бетнесе кирәк түгелме ни? Юк. Мин уйлаган имәлләр бөтенесе дә була. Юк, була. Алдар миңа. Патизереп чыгачак. Әйе. Я. Хәзер аны эритәбез. Аннан соң инде бер дә кефир белән ясаганым юк. Була дөрес әйтәм. Карыйбыз инде дәрсә килеп чыгар. Башта беренче май кирәкме әллә? Май китәсең. Әйе. Бик тиз хәзер чыгачак. Әйе. Махалай. Махалай бабы. Булды? Камыр инде җәмәгать күреп торасыз, менә. Без нәрсәгә күрсәттек, кемнәрдер ышанмыйлар әйтәр. Сез имештер басасыз да, аннан соң каяндыр камырны тартып чыгарасыз да. Кибеттән диген. Кибеттән сатып аласыз, шуып пешерәсез. Юк, дуслар, менә күрсәттек. Без сезгә күрсәттек барысында монда үз кузлары белән басты. Хәзер җәя, һәм инде монда без менә бу эшлекне тутырабыз, шалт, духовкага сатабыз. Бу эшне без эшләгән арада, әйдәгез бергәләшеп тәмле көрәштә, тәмле реклама карыйгыз. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итәм бездә. Алсу фазлыйлык көрәш монда. Мәскәү кызы Ләйсәнгә каршы. Һәм инде менә Ләйсән синең өлешләреңә охшап тора бу вак бәлешкә, уланы ичәптер вак бәлеш дип язган бездә. Монда берне өлеш дип йөртәләр, ләкин инде эшлеге үзегез күреп торасыз. Менә ит һәм бәрәңге. Суган, борыч һәм туз. Башка нәрсә юк. Ничек бар шулай, без инде реклама барган арада шалт монда берничә ясап куйдык.
Mine üst kolları bilen barısında öz eşli. Bir kim yardım etüşü yok. Bir kim buluşuşu yok. Çünkü bu adil kuraş, temli kuraş. Mustafa telekanalda. Tak, also, ide jidip tur. Bizning aytgan qamar qoldi men. Vaqtimiz yetmay, shunga ko'ra biz bunda armiya oshatirga tegish tugul. Bunda Bulat Bayramov to'q bo'lsa, redaktor to'q bo'lsa, ham video operatorimiz to'q bo'lsa, shul jiti. Sen oshamasan da bo'ladi, Yara yara. Bo'ldi, bismillah aytib. Ayda. Bu g'adatiy balishga bir kushlar ekan, chiqo'laysan mana. Ayi 180-200 2 soatmi? Yo'q, 200 ga qo'yib. Men vaqti bo'yicha aytaman. Vaqti bo'yicha bir soatga yaqin bo'laydi u. Olay bo'lmasqa bilmayman bet peshlarigasan chiqib. 10 minut topshiramiz ana. Bismillah aytib. Tak. Bitti. Tapışyama. Ya biraz şöyle dursun abi. Nişanlı. 220 ga qo'yaman. 220 bo'lsin. Tak, Alsu Hamzani bir hozir siz yana yig'ishtirasiz. Biz yana shu birak beramiz. Biz yana bir rubrika hazırlab qo'ydik. Agar siz rubrikaga qatnashishga hozir bo'lsam, ketgayda. Dostlar, o'yinning shartini anlatib o'zim. Mana bizim boshdan sadar ebrlar bor, endi kartochkalar emas. Men sana sorular berem. Әйе yo'q deb javob berasan. Әйе deb javob bersang, men sana sorular hamon berishni davom etaman. Sen yo'q desang, endi sen menga so'rab berasan. Siz ikkina ko'shamiz, mi? Anlaşıldımı? Buna o'ylara kerak, ha. No, ularga kelib sen de durustni javob ber da, yo'q deyga endi sen menga so'rab bera boshlaysan. Kim tezroq biladi, unda kim bilsin ekan. Tak, mening birinchi so'rov. Men jonli ebermi? Men jonlimi? Mana benim jonim bormi bunda bu eberning? Tiri ebermi, tirimi? Yo'q. Yo'q, demak hozir sen o'qishaysan. Nima qilsang so'rab berasan? Men jonlimisizmi, jonsizmi? Ayye. Demak, men jonli. Ayye. Tamam, so'rab bering. So'rab ber, tamam. Men suda yashaymanmi? Yo'q. Men so'rab beraman. Men konsert ishchanligi bilan bayli narsami? Bo'larga mumkin. Ayye. Ayye degan. Ayye. Konsert ishchanligi bilan bayli. Ayye. Esli bo'lasan, ayye. O'ylab qarasam. Jeyildirib bo'lasan, bayli bo'larga mumkin. Men mikrofonmi? Yo'q. Yarar, sen so'rab ber. Konsert ishchanligi bilan bayli. Simona Sen bilan. bir gira ikitne, ya konsert ishchanligi bo'lsa. Bu bir qiziq. Tak. Men Qarashida yashayman. Ayye. Men kishilar bilan baylimi? Ayye. Men kishilar bilan yashmaylimi? Ayye. O'zimda lekin. Tak, men motormi? No. Kim ishindiri ayye? Ayye. Kim ishindiri ayyedir? Ayye. Men xotin qiz Jinisinden tugul. Yo'q. Meni sahnada ko'rib bo'ladimi? Konsert ishlanadi. Big siyrak ishtiroklarda mumkin. Ayyemi demak. Mening kolonka bormi mana? Kolonka gibi bir. Yo'q. Yo'q. Meni biratigi. Mana hali deb yig'inlar ekan. Yarar sirayda sen betinde. Oy Bulat, yaroq ketdik. Yara, hozir mening de boshima kelmaydi. Tak, mening de irat Moskva roda bo'lgaч endi kishi bilan bayli bo'lgaч Baraz kelamiz boshqa? Bir narsa kelmaydi. Kishida bayli bo'lgaç kimsen? Irat. Sen kishi ayye. Men kishi. Irat. Men biror professiya egasimi? Ayye. No, ayye yerga bo'layim. Bu benim yerim bella. Ayye. Sovuq qora. Sovuq qora. Bunda kim şey oldu? Tak, sen yig'ishdiring men bunda.
Алсо, неде концерт ішенеге білен бейді бұл? Болат, нашар жырласам, памет атамасың. Рахмет! Достар, ойын давам ете, әліге есеп 1-0, Алсо жеңіл барам, демек тағын. Мен аутсайдер, яғни жеңілуші. Демек мен баштайым, мен не берге керек. Мысалы, фора. Так. Тігі уақытта мен терей бербім ағаш. Мен жанлы әйбер бет. Әйе. Мен кіші. Әйе. Мен қатын қыз. Әйе. Құрдан шек білдім. Так. Менің профессия... Так, қатын қыз болғаш, так. Мендер ойын профессия кіші сәбет менде? Жоқ. Кіші, қатын қыз, әкімде профессия түгілі ме? Yok, olğaç seni soru yarar болды профессия. Қасен сұрау бересің, әйе? Мен шекерақ кетті ма? Мен жанлымы? Yok. Алыштырғандар арасы? Алыштырғандар, так. Yok, olğaç қазір сұрау. Так. Қазір Мен танылған қатын қыз мы? Әйе. Лесен Гимаева? Жоқ. Ярақет башлары іштеген. Так. Ол бұлай бұза бешен ел бар олады. Әйе, шу, мен де шөйді бөлім. Так, сен сұрау бересің. Мен ғадати тұрмышта қолданылы ма? Әйе де? Әйе. Әйе. Менің түсім бар ма? Бар. Бой берінің? Бар, әлбәтте, түссіз. Бұнысы да бұлмейдір деп білемін. Мен зұр ма? Сен зұрын чықсың өмені, зұр бейт ол. Мен бек зұр ма? Ейсі әміне қолға тұттырлық қына. Әйе. Қолға тұттырлық қына. Әйе. Мен оқшы тұрған айбір ма? Әйе. Мұндайында аңлашылды бетінде қәтігі. Логика бойынша. Мен жейкені үлгері тұрған айбір ма? Қышкені нәрсе әлгересің. Мен қышкені қарда өсіп тұрған қиярлар, қордағанлар көргенім жоқ. Соға күрі, нәсе десің? Жейкені өсіп мән? Әйе. Мен тотлы ма? Әйе. Мен сусыл ма? Әйе. Мен екі түрлі түсті ме? Екі түрлі түсті ме? Екі түрі деп еттім бет сен? Әйе. Екі әйме? Әйе. Екі әйе. Менің ішкі яғым сусыл ма? Әйе. Онда қазір түгілей бірін айтыра керек екен. Әйе. Әйтіп қарасам бола ма? Мен қарбыз ма? Жоқ. Мен аңладым сен қарбыз атаға барғанымда. Так. Мен танылған қатын қыз, мен профессиям жоқ. Жоқ. Так. Алай екен. Так. Мен мұнда қазір шок келер әкелі. Бұл бір қатын қыз директор мәлі шынды теге? Айо, профессия. Олар шынды, начальник қатын қыз. Бір теге жетекші қатын қыз мәлі ол бірі? Жоқ. Жоқ, не ярар. Олда yok болға сен сұрап Жетекші түгіл. Ара, мен жеңілер мәндірейін. Олда, сенге оқын. Мен қауындар енді. Жоқ. Қазір шой түрген әжі тұралай бере аласың. Так. Сен мен әлі сұрау бере олашамын сен айта алам. Сен конкрет қойыр барып жетер үшін. Сестер алсын мәселен. Өсі ұрыны айттырып барып жету жеңілдер әксен екені. Так. Қатын қыз, так. Бұл қатын қызны көп кіші біле? Әйе. Аны телевизордан көрсетелер ме? Жоқ. Мен біздің Татарстан жерлегіндегі или шиттен. Әншік жауап береген мұнда. Жылы яқлардан ма мен? Әйе. Мен жылы яқлардан мен. О, мұнда бетен қала көп кетті, мен өзімні ойлаймын де.
Öyle çok milyon da kaldı. To'xtadi, o'ylamadi. Susal. Tatlı. Tatlı. Ko'p meyve bilasizmi sen? Susal ol. Ular bizi susul. Zo'rdan ko'rsataymi? Qovun tugul, qarg'iz tugul, ne narsa bilasan tag'in? Haydi. Men bilasim keladi bu xotinimizga mumkin. Jingilamda. Granat bo'lurga mumkin, granat bo'lurga mumkin. Vinograt bo'lurga mumkin. Ular birga tiste. Ananas что ли? Sıra evet. Bu ananas mı öyle? Молодец! Ananas. İyi ki öyle sebebiyle jingildim dostlar. Tek şunda başlama may koy. Men bilasim kelince xotin qiz ekan. Istobiyim. Bu mening bebek eşeğim ekan bek. Sen ekan professiyasi, ne bit? Yiroq ketganman men. Düşünsem de buladır endi. Bu benim kichkina sabayim Zeynep uşkum ekan. Zeynep uşkum şoňa görä bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat. Dürüst boldy bari sıra. Men dürüst jingildim. Dostlar, bu Temlik Rashning yangi sezoni, ham yangi sezonda birinchi topshiruvimiz. Endi u oxirina yaqinlashib keladi. Natijaga sar vaqt jita. Qolsa birozgina boshlammi, yo'qmi? Biroz bor endi. Oh, Qayada sening vaqt qolishlaring. Tishilganlar biroz, конечно. Birisini sizlarga jo'ratam shu endi. Birsigina endi. Ne birsigina ko'rasizmi? Shundan oqqan. Bo'lay normal. Barisini da oqqan shunisidan. Tak. Ziyoni yo'q. Yo'q, albatta. Men hatto kuygan ibirlarda yaratam. Tak. Biz biroz so'roq solgan edikmi? Shunga aytamiz, men bundan boshlayman. Aytali. Mana ne birsam, to'xta. Voy, og'ash, vilka, shanishka narsa. Endi biz moylayıq endi olib. Başlamaydınız mı? Mana birini olib. Men bir o'chita bit. Birini olib qo'yiq da moylayıq. Nadi birsini proba qilib. İyi. Qaynar ekan. Moylab jiberik, motor. Men o'zim moylab jiberali. Bular agarda kerak bo'lsa, tam biroz turgan mumkin emas. Men probaga birov dashita. Tak, leysan bali shikoyat bo'lgan ekan. Masalan, leysan qarab o'tiradirmi hozir? Bo'ldi. Tekshirib qarayapsizmi? Aytali. Neydi? Menga qolsa shunga kabat bitindi. Men qo'taroq skladkalarni qo'taroq qilsam. Men yansımayın. Şanışkıda bir sekiz idi. Asıl. Tak. Qaynardır bu bir qaynar. Hatta qo'qam chiqdi. Qaynar yaradan qaynar. O'zim pishirib şey. Allah aşırı yaramaydı elbette. O da item direkt. Pishgan bit jamaat. Men hali degan pishgan mekan deymiz. Jilab qo'ysam yasharim. Yashar. Voy, bib. Men bir tane sening reaksiyangni qarayım. Sen moylab yaratasan ekan bu. Qaynar ham moylar rizqim. Bek boshlamay albatta. Ablay, barisi pishgan, also men seni tabrik etaman. Молодец. Barisi da evet, tamli tuzida o'rinda, ham endi birishida. Ya. Bularimiz bor bet. Also men eshitgan yema bilasizmi? Narsa deb. O yana 500 ming, 1 milyon ishlaysiz-de. Ozod bilan birga endi albatta. Shuni sigir xalq. Sigir sen toba. Bilasizmi Bulat? Men seni jingildi deb ayta olmayman. Chunki o'sha qiyofatga o'xshaydi. Fotoda da, bunda da tamida tamlab probada soldim.
Табарында сиңа бізге келгенім бар бит. Әйдә мен өзім әйтіп берем әле. Әйдә мен әйтіп берем әле. Әйдә байтабыз. Фикрім бар еді Сен келгенде. молодец. Мен сиңа табаны тапшырам. Біздің тапшырыбыздың генераль спонсоры болған Көкмара Метасоғысы базабодан ашық оценка жемқоятынан әлеге таба менен әлеге кете алсу базбыйбаға. Бір әле. Рахмет. Қазір Болат, білесің, нәрсе айтасым келеді, тапшыруға келгенде мен ойлаған едім. Егер де андай-мындай жеңе қалсам, мен бұл табаны шынлап тұрып шын көңілімнен жеңуші әлеге рецептіні берген кішіге берімін deyip, чөнки бізде енді мындай табалар көп, мызаларымды кератып қоланабыз. Һәм енді тырышып, рецептларын yazып, Мәскеуден қадар жібергеш, мен бек рахатланып Ләйсәнге тапшырасым келе. Мәскеу қызы Ләйсәнге. Ләйсән, біз енді міне қазір екеуміз есімінен де құттықтаймыз сізді. Тапшырыбыз есімінен де рахатланып қолданыңыз. Кстати деп айтырға керек, міне оларның сауыт сабаларына табаларының шығарушы Көкмара заводының бар инстаграмда аккаунттары, Көкмара посуда деген бар кибетлерінің шулай ук аккаунттары. Шуларға жазылыңыз. Оларға өзіңіздің тәқдим кеңешлеріңізді, рахмәтләрегезне яза аласыз. Аларда түрлі акциялар үтіп тұра. Һәм инде түрлі акцияларда катнашып, күбрәк шул табалар игездә булдырыгыз, казыннар булдырыгыз, җәмәгать. Бик яхшы табалар сезгә киңәш итәбез әлбәттә. Я Алсу, сиңа бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Әлеге бүләкне җиңүчебезгә тапшырган өчен бөтен артистларга шулай тапшырсыннар иде. Хәмидә әлбәттә тәмле суйларым өчен. Уңышлар дип калабыз, әлбәттә. Иҗади уңышлар киләсе гастрольләрегездә, концерт сезонында әлбәттә инде балаларыгыз да исән сау булсыннар, тырышып укысыннар, бакчаларга йөрсеннәр. Сезне онытып бетермәсеннәр. Һәм тагын әле очрашырга, күрешергә язсын. Амин. Бик зур рәхмәт шушы матур тапшыруыгызга, иң беренче мине чакырганыгыз өчен. Ләйсәнгә бик зур рәхмәт шушы рецепты өчен. Әгәр дә менә хәзер ашап карыйм, камыры тәмле булса, киләчәктә шушы рецептны кулланачакмын. Һәм инде барлык тамашачыларга зур рәхмәт. Ел буе рәхәтләнеп, тәмле көрәш тапшыруын һәм TMTV каналын карагыз. Һәм дуслар, онытмагыз, үзегезнең кызыклы рецептларыгызны безгә юлларга, ул рецептларны без җырчыларга, артистларга тәкъдим итәчәкбез инде. Һәм сез дә көрәшә алачаксыз менә шундый табалар, кастрюльләр өчен безнең тапшыру кысаларына. Сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз.